Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруның чираттагы чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Бүген сезнең хөрмәткә тагын бер сәләтле шәһәрдәшебезне күрсәтербез дияр идем. Дөрес булмас, чөнки бүген тапшыруыбызда бер юлы 2 катнашучы булачак. Нәни кызчыкларыбыз София һәм Айсылу бүген сезне шаккаттырырга килделәр. Әйдәгез алар белән танышыйк. Айсылу Әхмәтҗанова белән София Биладурова. Кызларга 11 яшь. Айсылу 13-нче гимназия интернатта, София Бакый Урманчы исемендәге 2-нче гимназиядә укый. Икесе дә музыка белән кызыксыналар. Курай, фортепиано, вокал дәресләренә йөриләр. Хәерле көн, исәнмесез кызлар? Исәнмесез. Ничек кәефләрегез? Әйбәт, яхшы. Дулкынландырамы әзгенә телевидениедә утыру гомумән? Әйе. Әйдәгез алайса сезнең белән танышып китик. Исемнәрегез ничек була? Минем Әхмәтҗанова Айсылу, минем Биладурова София. София, Айсылу, әйдә үзең белән таныштырып кит. Кайларда белем аласың? Ничә яшь сиңа? Миңа 11 яшь. Мин 13-нче гимназия интернатының 5-нче А сыйныфта укыйм. Һәм балалар Сәнгать мәктәбендә уйныйм, Курайда. София, син кайда? Мин 2-нче гимназиядә укыйм. Сиңа ничә яшь? 11 яшь. Гомумән шушы уен коралларында уйнау, сез бит бүген флейтада, Курайда, синтезаторда алып килгәнсез. Шушы уен коралларында уйнау кайдан килде сезгә? Кем киңәш итте, мәсәлән, сиңа, Айсылу? Мин үзем шулай теләдем һәм әни аны әйтте, әйдәсең Курайда уйныйсың, мин әйтем, ярар, әйдәгез, һәм мине шулай Шушы сәнгать мәктәбенә бирделәр. Әйе. Гомумән үзең нәкъ шул Курайны сайлап алдың димәк. Әйе. Син Курай буенча укыйсың анда. Курай флейта димәк, син уен коралы. Әйе. София, синеке ничек килеп чыкты бу уен коралында уйнау? Мин үзем теләдем. Син дә нәкъ шул сәнгать мәктәбендә укыйсың димәк, Әйе. Бүген инде сез безгә, безнең тамашачыларыбызга шушы уен коралларында уйнау буенча сәләтегезне күрсәтергә җыенасыз. Һәм аңлавымча, Курай инде кулларыгызда. Башлап җибәрәбез без Курайдан. Әйе. Ничек уйлыйсыз? Түбән Камаллар, шәһәрдәшләребез шаккатырмы сезне уйнавыгызны күреп? Әйе. Әйдәгез шулай дип өмет итик һәм сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт. Рәхим итегез. Без хәзер сезгә уйныйбыз Курайда мактаулы егет көен.
Әфәриннәр кызлар, рәхмәт бик зур. Менә булай итеп кулча басып киләсезгә, хәтта менә кулча булар дигәннән, әлбәттә уен коралларында уйнагач, чыгышлар да ясарга туры киләдер. Сезнең төрле концертларда катнашканыгыз бармы? Әйе, без беренче, икенче, өченче урыннарны алган идек. Сез әле бәйгеләрдә дә катнашасыз. Әйе. Нинди бәйгеләр әйдәгез, алар белән дә мактанып китик. Без икенче гимназиядә анда уйнадык. Анда безнең булган иде беренче урын. Сез менә шулай бергә уйнап катнаштыгызмы? Анда ансамбль белән. Әйе, ансамбль. Безнең ансамбль шаяннар. Менә. Ярар. Безнең апабыз, аның исеме Гулнас Анасовна. Ул безне уйната, өйрәтә. Шул укытучы апагыз инде. Әйе. Гулнас Анасовна кайнар сәлам җибәреп калабыз. Шушы флейтада димәк хәзер уен коралында уйнayacaqсыз. Сез әйме, гомумән флейтада авыррак уйнарга курайдан? Әйе. Әйе. Монда кирәк бик күп көч. Сулыш кирәк, димәк. Әйе. Үпкә зур булу кирәк. Һәм белгәнемчә, әле шушы тын уен коралларында уйнау әле сәламәтлеккә дә бик яхшы йогынты ясый. Килешәсезме моның белән? Сез физкультура дәресләрендә яхшы йөгерәсездер, сыйныфташларыгызга караганда. Шулай дәвам итегез, уен коралларында уйнау, тын уен коралларында уйнау бик кирәкле миңа калса, һәм инде сезгә мәйданны тапшырып калабыз. Без хәзер флейтада уйныйбыз. Goodbye, my life, goodbye. Әфәрин кызлар, рәхмәт бик зур. Менә шушы гади генә түгел җыр, гади генә түгел композицияны ничек сайладыгыз гомумән? Интернетта ул гына бар идеме? Я мәсәлән, кемдер киңәш иттеме сезгә? Безгә укытучыбыз әйтеп сөйләмәс менә монсын. Һәм без әйтеп ярар. Бик матур. Сез аның җырын ишеткәнегез бармы? Юк, без кичә генә аны иштек. Кичә генә җырын ишеттегез. Шулаймы? Әйе. Ярар. Бик матур моңсу җыр килешәсезме? Әйе. Гомумән сезгә шаян көйләрне уйнарга рәхәтме? Әллә моңсу көйләрне кайсыларын уйнарга яратасыз, София, син ничек? Мин шаян. Шаян көйләрне ныгырагым, ә син? Миңа икесе дә. Икесен дә. Әйе. Иң мөһиме үзеңә генә яшарсың, әйме? Әйе. Иң популяр сорау балаларга, гомумән яшьләргә бирә торган
киләчәккә планнар, үскәч кем булырга хыялланасыз? Айсылу, синең хыялларың, планнарың нинди? Мин косметолог булам. Косметолог ул нәрсә эшли? Ул менә синең битне бик матур ясый, сиңа массаж ясый битләргә. Бу теге шул бизи торган кеше буламы? Әйе. Шул косметолог була. Әйе. Ярар, яхшы. Иратларында бизисезме? Хатын-кызларны гынамы? Икесе дә. Ярар булды. Алайса, мин истә калдырыгыз, яме? Элемтәдә булырбыз. София, сезнең ничек планнар киләчәккә? Мин визажист булам. Визажист алайса нәрсә эшли? Аңлатып китегез әле. Визажист ул матурайта, Ага. бизи. Айсылу, косметолог белән визажист нәрсә белән аерылалар бер-берсеннән? Косметолог ул массаж ясый синең битләргә. Ага. А визажист ул Ул визаж ясый синең. юк, ул Минем үземә дә кызык, мин юкка гына сорыйм сездән. Мин белмәгәнгә сорыйм да инде. ул Визажист минем аңламча ул бизи кешене, әйме? Әйе. Визаж, мейкап ясый. Менә косметолог алайса ул массаж. ул да бизимесең, юкмы? Ул әз генә бизи. Әзенә бизи, ярар. Менә кайткач төшенерсез әле. Әйбәтләп интернетка кереп, косметолог нәрсә эшли, визажист, менә безнең тамашачыларыбызның да нидер сораулар бирдек әле аларга да уңайсыз хәлдә аларны да калдырдык. Ярар, алайса сезгә уңышлар. Аңа укыйлармы соң гомумән? Берәр белем алалармы косметологка, визажистка? Әйе. Ни өчен алайса музыка белән тормышыгызны бәйләргә җиңмисез? Но анда без хочется можем эшләргә. Бер-берсенә тамашаламый дисезме? Берсен без флейтада можем уйнарга, анда укытучы тоже. Бер кешене бизисез дә, тиз генә флейтада уйнап җибәрәсез, әйме? Ярар. Гомумән җырлап, музыка тыңлап яшәргә рәхәт бит инде, әйме, килешәсезме? Сез өйдә музыка тыңлыйсызмы? Наушникта. Ярар, яхшы. Инде менә монда безнең синтезатор юкка гына тормый. Үзебезнең чыгышыбызны сез шушы синтезаторда төгәлләргә җыйнапсыз, әйме, Айсылу? Әйе. Рәхим итегез. Мин уйным синтезаторда, ай был булам. Айсылу, әфәрин, рәхмәт бик зур әлеге көй өчен, үзебезнең татар халык көе Ай булгылым. Ни өчен синтезаторда әле син ничек уйнарга өйрәндең анда? Син бит флейтада укыйм дидең. Минем 4нче класстан бер миңа әйттеләр, син фортепианога барасың, мин әйттем, ярар. Һәм минем укытучым Римунировна мине ай булам көйне өйрәтте. Хәзер гомумән син синтезаторга, фортепианога йөрмисең? Юк, йөрәм. Син флейтага да и фортепианога да йөрисең? Әйе. Пианинога. Хәзерге бит балалар, яшьләр интернетта утыралар, тиктокта, лайкида, инстаграмда. Сез менә ни өчендер бик популяр булмаган музыка мәктәбенә йөрисез. Ничек үзегез моңа карыйсыз? Өйдә дә утырасы киләдер бит, рәхәтләнеп, интернетта да утырасы киләдер бит. Без интернетта утырабыз инде, но безгә нравится бу көй. Без аның белән матуррак, безне ясыйбыз. Димәк, сез барысына да өлгерәм дисез, әйме? Интернетта да утырасыз, димәк, инстаграмда да, тиктокта да, һәм музыка мәктәбенә йөрергә вакыт таба дисез. Әйе. Әфәрин, менә шулай яшәргә кирәк, барысына да өлгереп. Инде сезгә киләчәктә уңышлар теләп калабыз. Һәм шушы
шушы дәрәҗәдә туктап калмагыгызны теләп калам. Әлбәттә, сезгә әле үсәсе бар, төрле яңа уен коралларында уйнарга өйрәнергә кирәктер, сезгә бер урында туктап калырга кирәкме, бит килешәсезме? Иә. Һәм инде сезнең белән киләчәктә бәлки тагын бер кат сәләтеңне күрсәт проектында очрашырбыз дип өмет итик. Очрашабызмы? Иә, шырасабыз. Очрашканга кадәр алайса. Инде Айсылу һәм Софиягә тавыш бирәсегез килсә, мөхтәрәм тамашачылар, гадәттәгечә QR-кодны экраннарыгызда калдырабыз. София һәм Айсылу мәктәпкә дә, сәнгать мәктәбенә дә, яшьләр һәм балалар сыман интернетта утырырга да өлгерәләр. Гомумән яраткан шөгылең өчен вакыт табу кыен түгел. Иң мөһиме, әлбәттә, теләк. Мөхтәрәм тамашачылар, сезгә дә шуны теләп калабыз. Теләкләрегез, мөмкинлекләрегез белән туры килсен. Гадәттәгечә сездән гаризалар көтеп калабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.